Hayırlı gün okuşular, texnologiya dərəsini başlayırız. Dərəsin teması SketchUp proqrammasında i-modelinin tışqı өлешләрен һәм çirə yığın эшләү. Bugün biz үткән дәрестә җиһазландырылган i-modelin ясап бетерербез. Туры почмаклы ярдәмендә өйнең түшәмен ясыйбыз. Инструментлар бүлегендәге карандаш белән ясалган эш почмаклар ярдәмендә өйнең түбәсен төзибез. Материаллар бүлегенә киреп, кирәкле материаллар сайлап, өйне тышлыйбыз. Шул ук материаллар бүлегеннән төбәе буенча материаллар алырга кирәк була. Моделин чирә ягын эшләгәндә туры почмаклыкны өйнең аскы ягына куябыз. Кыйма ясаганда озын туры почмаклыкны ике ягына 4 почмак куябыз. Барысы бергә өскә таба күтәрәбез. Ортасын карандаш ярдәмендә тигез өлешләргә бүлеп чыгабыз. Кыймаларны күбәйтеп, ичрәле урнаштырып чыгабыз. Компонентлар бүлегеннән агачлар алып, өйнең ишек алдына куябыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татарча онлайн мәктәптә күрешкәнчегә кадәр.